Исәнмесез, сез туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студияда сезне мин Ләйсән Ханова сәламлыйм. Бүгенге төп темаларыбыз. 36-нчы комплекста инде быел ук мәктәп төзергә җыеналар. Әмма Мәләкәс аръягында ул кайчан булыр? Бу һәм башка сорауларга бүген Чаллы мэры җавап бирде. Яшь гомерләрен чәнечкеле тимер чыбык артында 19 яшьлек кыз белән 22 яшьлек егетне ярты килодан артык наркотик өчен 20 елга иректән мәхрүм иттеләр. Китапханәчеләрне йөрәккә массаж ясарга һәм зыян күрүченең пульсын тикшерергә өйрәттеләр. Ни өчен? Гүзәл Шихапова ачыклады. Яңа мәктәпләр кайсы микрорайоннарда төзелер? Алданган өлешләр проблемасына нокта куелырмы? Шәһәрдәшләрне еллар буена борчыган бу һәм башка проблемалар бүген мэрның матбугат конференциясендә күтәрелде. Журналистлар сәгать ярым дәвамында Наил Мәхдиев белән аралашты. Очрашуда хәбәрчебез Гүзәл Шихапова да булып кайтты. Очрашу 8 айга нәтиҗә ясаудан башланды. Бу ел Чаллы өчен икътисади яктан да, социаль мәдәният объектлар төзелү буенча да уңышлы булды. 1 сентябрьдә генә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында шәһәрдә 6 объект ачылды. Аларны төзүгә һәм төзекләндерүгә республика бюджетыннан 1 миллиард сумнан артык акча бүленде. Посчитаем. 509 миллионов школа, 300 миллионов плавательный бассейн, 180 с лишним миллионов набережной реки Мелякески, почти что 100 миллионов рублей ресурсный центр Поташова, уже перевалил за миллиард, да? Республика киләчәктә дә ярдәм итәр дип өметләнәләр. Наил Мәхдиев 36-нчы комплекста яңа мәктәп төзеләчәге турында белдерде. Мы поддержку со стороны президента Республики Татарстан в этом вопросе получили. Надеемся, что так быть осторожным мы можем, даже если все сложится удачно, начать строительство школы в этом году. С тем, чтобы получить новую школу 1 сентября 2017 года. 2018 уку елына исә Мәләкәс аръягында да мәктәп ачылуы көтелә. Әлегә түрәләр бу районда маршрутлар проблемасын хәл итү белән мәшгуль. Бәйге үтмәгәч 205-нче, 206-нчы маршрутлар шәһәр картасыннан юкка чыкты. Хәзер халыкка 19 маршрут буенча хезмәт күрсәтелә. Шуларның 6-сында гына муниципаль транспорт йөри. Калганнары буенча шәһәрдәшләрне шәхси эшмәкәрләр йөртә. Наил Мәхдиев Мәләкәс аръягында җәмәгать транспортына зарланучылар күп булгач, үзгәрешләр кертергә кирәк дип белдерде. Мы этот вопрос обязательно будем рассматривать в ближайшее время и внесем определенные коррективы в интервал движения автобусов, с тем, чтобы могли бы, значит, эти вопросы быть сняты в ходе всех тех изменений, которые мы внесем. Быел 426 алданган өлешченең күп еллык проблемасы хәл ителде. Шулар арасында 58-02 йортының төзелеп беткәнен көткән 341 кеше. Әмма фатирлы булгач та проблемалары бетмәгән әле. Хәзер шәһәрдәшләр ресурслар белән тәэмин итүче оешмалар белән килешүләр төзи алмый интегә. Бу хакта мэрга журналистлар җиткерде. Наверное, есть вопросы. Но это все мелочь по сравнению с тем, что сделано. Я думаю, это чисто технически решаемые вопросы. Они при вводе любого дома бывает. Я думаю, что это уже на 99% все решено. Киләсе елга да алданган өлешчеләргә ярдәм итү буенча чаралар күреләчәк. Очрашуда шулай ук Чаллының алдынгы үстерелеше территория буларак уңышлы рәвештә инвестициялар җәлеп итүен дә ассызыкладылар. Наил Мәхдиев журналистларга КамАЗ футбол клубы президенты буларак атаклы тренер Валерий Чедверикны чакыруын да белдерде. Очрашу азагында мэр шәһәрдәге проблемаларны күрергә һәм хәл итәргә ярдәм иткәннәр өчен каләм һәм микрофон ияләренә рәхмәт әйтте. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Полиция хезмәткәрләре яшь шәһәрдәшебезнең фатирында 38 төенчек порошок тапты. 22 яшьлек егетне һәм 19 яшьлек кызны ак үлем таратуда гаепләп кулга алдылар. Тикшерүчеләр фаразлавынча, аларга электрон хатлар аша наркотикларны каян алырга икәнен язып торганнар. Шәһәрдәшләр исә ак үлемне пакетларга тутырып, Чаллы, Түбән Кама, Әлмәт шәһәрләрендә тараткан. Яшь егетнең фатирында тентү барышында хокук сакчылары шикле катнашмалар һәм наркотик мәддәләрне пакетларга тутыру өчен кирәк-яраклар таба. Кулга алынган шәһәрдәшләр полиция хезмәткәрләренә күпләп һәм бер дозалы кына итеп наркотик яшерелгән урыннарны да күрсәтте. Кулланылыштан 600 граммнан артык наркотик мәддә алынган. Экспертиза аның синтетик наркотик икәнен ачыклады инде. В настоящее время они содержатся под стражей.
Дело в том, что это очень тяжкое преступление. И за такое преступное деяние задержанным грозит наказание в виде лишения свободы на срок до 20 лет. Kitapxanaçılar yasalma sulu şaldırığa yürekке massaj yasarga gıman birinci yardım көрсәтергә öyrәнә. Бүген ГЭС бистәсендә урнашкан үзәк китапханада гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре янгын куркынычлыгы буенча дәрес уздырды. Укулар башлану сәбәпле указ нигезендә республиканың барлык белем бирү учреждениеләрендә дә шундый дәресләр уза. Китапханәчеләргә нинди билге куйдылар? Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Янгын турында хәбәр яңгырагыч фәнни хезмәткәрләр, бүлек җитәкчеләре, җыештыручылар һәм китап укырга килгән шәһәрдәшләр барысы да урамга йөгереп чыкты. Сынатмадылар, эвакуация буенча имтиханны 4 билгесенә тапшырдылар. Бинадан 3 минут 20 секунд эчендә йөгереп чыктылар. Это было немножко неожиданно, поэтому попробовали. Ну, я думаю, что мы уложились. Если по времени, ну, наверное, минута 2-3. Где-то так, ну не больше. Сами мы проводили тоже, чтобы знали, куда выходить, в какую сторону идти. Поэтому мы, в общем-то, знаем, кто куда должен идти, кто должен... Ну, кто-то сумки берет, кто-то одевается. Уж, в принципе, все каждый знает, и вовремя мы укладываемся. Төш вакыты булгач китапханәгә еш йөрүче балалар әле мәктәптә. Шуңа күрә инспекторлар иң элек бирдә эшләүчеләрне өйрәтергә кирәк ди. Начался учебный год. Дети большим потоком идут в библиотеки за книгами. И в связи с этим, с персоналом, внепланово была проведена эвакуация и проведена лекция на тему пожарной безопасности и оказания первой помощи. Китапхана хезмәткәрләре зыян күрүчеләргә беренче ярдәм күрсәтергә дә өйрәнде. То, что у вас есть во рту, делайте резкими движениями. 2 раза. Принимайтесь обратно. Массаж сердца. Опять 30 раз. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре ай дәвамында шәһәрнең белем бирү учреждениеларында өйрәнүләр уздырачак. Бу чараларда балалар да катнашачак. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Үзеңнең йөрәгеңне тыңлай. Иннополис укучылары сәламәт яшәү өчен иң кирәкле 5 адым турында мәгълүмат туплады. Дәресне республиканың сәламәтлек саклау министры Адель Вафин үзе үткәрде. Балалар аннан озак яшәү серләре, дөрес туклану нигезләре турында ишеттеләр. Министр шулай ук диеталарга карата үз фикерен дә белдерде. Сәламәтлек, дөрес туклану, физик күнегүләр һәм тиешенчә йоклаудан тора дип исәпли Надежда Лысова. Яшь әни буларны үзе үти һәм якыннарына да үтәргә киңәш итә. Күптән түгел ул олы улы Кириллны йөзү түгәрәгенә яздырган. Бүген әни белән бала мәктәпкә бергәләп, озак яшәү серләре турында тыңларга килгәннәр. Мы стараемся следовать. Без сәламәт яшәү кагыйдәләрен барысын да үтәргә тырышабыз, шулай бит? Әйе, без бик күп хәрәкәтләнәбез. Дәрес 7-8 яшьлек балалар өчен үткәрелде. Сәламәтлекнең нигезе күркәм гадәтләре кебек нәкъ менә бала чакта салына дип исәпли министр Адель Вафин. Киләчәк шәһәр Иннополис укучылары өчен мастер-классны кызлар малайларның кызыксыну шөгыльләрен күздә тотып оештырганнар. Для профилактики заболеваний и сердечно-сосудистых. Авыруларны кисәтү өчен бигрәк тә йөрәк кан тамырлары белән бәйлеләрен туклану бик мөһим. Шуңа күрә без бүген балаларга буяу өчен рәсемнәр әзерләдек. Уен формасында күрсәтәбез. Йөрәккә нәрсә ошый, нәрсә ошамый. Үзеңнең йөрәгеңне тыңлый белергә кирәк. Моны быел балаларга гына түгел, олы кешеләргә дә өйрәтәчәкләр. Сентябрь аеннан республикада сәламәт яшәү өчен иң кирәкле 5 адым акциясы башланды. Бик күп урыннарда артериаль кан басымын тикшерү пунктлары эшли. Тиздән кардио РТ-ру сайты ачылырга тиеш. Шунысы куандыра, соңгы араларда Татарстан буенча инсульт һәм гипертониядән үлү очраклары кими төшкән. Бу халык арасында профилактика алып бару нәтиҗәсе, дип әйтә белгечләр. Нужно знать, что кушать. Шуннан да нәрсә ашарга һәм кайчан, ничек ашарга икәнен белү зарур. Ничек хәрәкәтләнергә, үзеңне ничек тотарга. Әгәр кеше авырып китә икән, аңа киңәшләр бирергә кирәк. Көн саен исенә төшереп тормасаң, файдасы юк. Туклану рационында яшелчә, җиләк, җимеш булуы зур әһәмияткә ия. Хәзер бу хакта балалар үзләре әти-әниләрнең исенә төшереп торачак. Бүгеннән аларның кулында тиешле инструкция кәгазьләре бар. Римма Әхмәтова, Ленар Султанов, яңалыклар. Туңдырманы инде 400 елы ашылар. Аның бик күптәнге тәмтым икән күпләр белмәде. Кытайда мәсәлән өстәлгә кар һәм боз белән катырылган җиләк җимеш чыгара торган булганнар. Эскимосларның исә үз туңдырмалары. Ул җиләк, ит һәм дуңгыз маеннан тора. Шулда да туңдырманың бик күп төрләрен табарга мөмкин. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда сөйләрбез.
Алтын көз балаларның һәм өлкәннәрнең яраткан вакыты җитте. Табигать бөтен төсләре белән куандыра. Бу вакытта якыннарыңны да, үзеңне дә гел сөендерәсе килеп тора. Ә бу очракта туңдырмадан да тәмлерәк нәрсә була алмый. Я выбрала клубничное мороженое. Оно вкусное, мне очень оно нравится. Чолуда туңдырма елның теләсә кайсы вакытында һәм күп төрдә сатыла. Шәһәрдәшләргә каланың төрле почмакларында урнашкан Славица киосклары яхшы таныш. Алар урамнарда, паркларда бар һәм бай ассортимент һәркемне куандыра. Я прогуливалась с подругами и увидела этот киоск. Я попробовала свое любимое мороженое, оно мне очень понравилось. Я хочу, чтобы этот киоск стоял около моего дома. Побольше бы таких в городе. Узган җәй Яршалы Славица туңдырма фабрикасы шәһәрдәшләр һәм кунаклар өчен скупинг форматында яңа проект әзерләде. Ул пломбибон туңдырмасы. Скупинг ул вафлида туңдырма шарлары дигән сүз. Алар барлыгы 11 төрдә тәкъдим ителә. Сатып алучы шарларның санын һәм тәмен үзе сайлый. Яңа туңдырманы пломбибон фирма киоскларында, паркларда һәм сәүдә үзәкләрендә татып карау мөмкин. Хәтта сыр тәме белән дә туңдырма тәкъдим ителә. Шарларның санын 30-га кадәр арттыру да күздә тотыла. Бүгенге көндә Славица фабрикасында производствоны яңарту процессы төгәлләнде. Өстәмә 2 яңа линия куелган. Бу җитештерү күләмен арттырырга һәм ассортиментны киңәйтергә мөмкинлек бирде. Пломбибон проекты өчен чалда шоколад, җиләк, җимеш һәм чикләве кушылган яңа төр туңдырма да ясаячаклар. Бүгенге менә шулар, иртәгә очрашканга кадәр мин сезнең белән саулашам. Исән-имин булыгыз.